Сені көбірек ертаталар, шкафтан ойыншық бар, шыны алып берелер, тегілей, бұлай деп, шулай деп, Сені, конечно! Мұраф етерасың. Сен бірер қыз бән жүрсәң, әйтәмейтін, мен шеттен қарап тұрайым. Нешек сөйлешірген. Тәдән. Ол өзі біле. Еттігі білер. Өзің білесің? Сән көлесің? Ана ярамы? Яғына сөбірім мен оқ шәшілі, оқ башлы малай асаманы деп қошығын ташлады ашап кетті. Abi реально шын көңілден мала кеткен енді. Міне братишка ене кәш болсын деп. Фуй түгіз. Хайырлы күн, хайырлы кеш, исәміз қадірлі тамашашылар, YouTube каналын қараушы, барлық достар, татар милләті, барығыдай құнлы сәлем. Бүгін біздің білән, біз abi білән бір-бірімізден интервью алашақпыз. Менға қалды хайырлы түн күні деп етерге, çünkü қалғандарын әнекеш рәсім етіп бітерді. Бәлки сіз түнлі қарайсыздар бұл тапшырыны, çünkü ялқын, әдеби етіп еткенде, çünkü ялқын ол мәңгілік дүрлі. Biz özümüzde kişine vaxta Yalqın jurnalı için hatırlıyorsun mu? Atnağa bir kileydi o. Poçtu yaşşığın bizden Niyaz abi, Ülkan abi. Nunca qarağızali anda ne kelgen mi? Bizim bitinde boyunca... Hem şol gazetler xatlar arasında şol Yalqın kilse, inbirişin nişleyik, olayıq da? Alıp isineyik. Yok. En ortağı qoşumtasında ekiyet bulayı. Hatırlıyorsun mu? Tege suretler bile. Pəhlivan, Человек паук. Ördek robot, Tahir. Hem başkalar. Sen şuların hatırlıyorsun mu? Hatırlayayım, bütün insan Şuna hatırlayayım. göre bu ələ isənləşüqünə. Şuna göre siləşəsilər көп. Big zor rəhmət, fırsattan faydalanıb, nekəşini bir yartıqlı kurgan joğu. Mən əmin ki, geçte şuna etkenim. Bizni ikimizini şulay qavuşturğan üçün əniden bulmadı. Yalqınğa rəhmət. Əni rəhmət. Şuna göre şeylərinizini, qəhvələrinizni hazırlab qoyuyoruz, biz başlayırız. Bəlkə bütün nəsələrdə yarıdır. Kim nə seyrata? Bilmiyim, mən bu tapşırığından neyin bilmiydim. Biləsim nişik bu abi? Biz bir-birimizdən sıra olacaqbız şu interview şekilli. Biz mənə kiçkinə vaxtda şuşunday şey kartonundan... Abi kart oynayan şekil bayt. Mənə şuna aytayım, kişəyik deyimi özü biz kartı yasab, kart oynayırıq buraya üstündə. Yəni kaç sen aləkdin mi? Rəkdi. Mənə barsa aləkdi. Mənə bunda soravlar qısqası, biz bu soravlarını bilməyimiz. Formatı bir qızıq ikən, biləm anın benim bir tuğanın kaç ikən. Мен білемін бір туған abi екенін. Ham biz başlayıbız. Кеттік бірінші сұрау. Мен туғаш әти әнені менен күнләгәнің бар иді ме? Сен туғанны біз бик күттік. Сен біраз ғана бізден екіншірек болып тудың. Біз бүтіні бізде қоп-қора малайлар болып, қызлар болып, ой, қызны білмейм, апай, біздің ең ұлы апа, нары бала ішінде. Біз қорарақ бұлғаш, сен нешіктір сарғыл, қызғылтырақ шешті болып тудаң. Ғыммен біздің ғайлеге ашамаған енді. Әлі олғарақ кетіп әйтем әлі, біз бүтіні бізде, бетінде ғайледе тегі шондай музыкал балалар еді, тегі кімдір жырлы, кімдір уни, кімдір нәрседір ішлі. Сен біз жырлағанда тегі Уман тегі қыртлы тауыққа бүтән шебелер кетіріп қоялар да, ол қошып жүрейші әлі пішмақтар. Жұрыншы күлесен пішмақта отырайын, сериалы балалар бақшасында да тәрбиешелер әйтіп қайтырғандар. Илсияр апа, бұл балағызына раддомда алыштырғандар бұғай, бұл сіздің екілерге шамаған, жырламейді, беймейді. Сен қайтқанға біз бік сүйіндік, сенға башта бұлад деп, есем құшырға тейішлерге, мен нешек есте қалдырдым бұлан деп. Мен қайттым да сені әні салды да, диванға мені қатырлайым, біздің диван бар ей, шындай. Мен айтам, бұлат деп айтам, жоқ бұлат түгіл бұлан, рәсім дейді. Шуға көре күншіленгенімні бірде қатырлаймын, чүнки бізге нешектір иқтибарлы бүтінімізге нешектір тегіз бөлелер. Или бар еді ол, или жоқ. Біз көбірек декен әбеймемізген кішілер, теге әні мәхабәтті үшін мен қатырлайым, сен жоқ ең әлі біз теге ескейді яшаганда. Әлінің жырлағарың, әтенің әкесі егенен шуңа көре ол барсы да бізге жейте қалды, шуңа көре андай бір болмады. Мен сенің сөйлегенін қатырлайым, теге әне мені білән аврулы болған вақытта апай сұрағайынды, қыз бала сұраған бейтінде. Сеңілім сұраған. Сеңілім сұраған қыз бала, андар малай екен білгешінде, сен әлі көрші қызы біле ойнап өскәсі өзінде сөйлегенің бейтінде аны. Гүзәлия біле. Гүзәлия біле, анық теге отырып ішлерін шайын көргесінде, әне зинхар үшін көттен сиятырған балағын алып қайтмады бедік.
Малай, абы реально шын көңілден малай күткен енді. Міне братишка некеш болсын деп. Фуйтігіз. Мен... Респект. Стрёмно, но ләкин қызық факты бұл. Болды ма жауап? Да. Сен неме? Мен қарағат. Рәмзия! Дұрыс. Рәмзия! Біз кішкене шақта соғыша идік ме? Бірер ұшырақ неске түшір? Жоқ, абы біз соғышмай қандай нәрсе қылым мен қатырлаймын да. Біз соғышайық бүтенлер біле. Башқа тігі ауылдан келген кішілер білен есе бірерсе мәселен бейлен атырған ей болсан, әтігі вақытта. Шонда инцидент болғаны, анда бір ауыл мұжығы қайтып барай арбасына қайтқанда мен тігі бұл менға сәлем деп әйткен. Салам түйеген. Антолий, амбардан Антолийден қайтқанда. Пішен түйеген о? Жоқ, пішен түгілі, амбардан қайтай. Ашлық түйеген. Ашлық деп қайтай. Ашлық деп қайтай. Бұл менға сәлем деді енді. Мен тігі бармақ көрсет. Көрсет, аны нетелер бұйылар. Бұйылар ма? Мен былай тұрдым да, андары былай тұрып көрсеттім. Орта бармағы, имен бармағын көрсеттім. Имен бармағында көрсеттім да, былай үшай көрсеттім. Бұл аптырап қалғаны. Слайдте тұрған ба? Михаил клубқа шықтым. Абылар бітінде дискотекада тіге диджейлар, музыка қоялар бітінде. Шықтым, бұл абызы мен ізләп бере қадыр. Қоял тіге малай, үтірәп мел мағай қадыр, үтірәп қоял тіге. Жына абы әйтті. Әйтірек керек, ол рәсім, ол вақытта, ол ауылда колхозда эшләүче ул абзыйны урта бармак нәрсә аңлатканы аңлар дип уйламан, ләкин теге абзый бик күп видео караган. Видео кинолар карарга яратып, авылда элек ничек кассеталар алмашып, теге төрле видеолар карый бит. Мәсәлән, син кайтасың, синең кайтканың күп торалар, бер кино кайтмадың. Бер яхшысын теге кара тышысын да көтәләр бик күбрәк. Кара ташлысын дип рәсем әйтәсе килә, көндез карарга ярамый торган, төрле әтиләрдән, әниләрдән качып карый гына шәки фильмнарны әйтәләр. Хәзер абый әйтәйин, энем син анда ди, никелә киттек, нигә чыгасыз, клуб артынан чыгасыз, клуб артынан чыгу бит инде приговор шикелле. Разборка. Чыктыкта инде аңлаттылар инде, энем булай ярамый, тегесе монсы. Анда без 3 брат, даже 4. 4 янда. Син 4-нче, әле булса абый. Анда Нияз абый безнең кикбоксер, дөнья средний брат, тоже Ильяс абый теге. Анда иң арада инде ябыгы мен идем. Шуннан чыктык, дальше. Чыктык, шуннан инде аңлаттылар теге, менә малай эшләргә ярамый. Син дөрес түгел, тегеләй булай, дөрес әйтергә түгел дип, миңа хәзрәк тотып тордык. Мен хәзрәк берне соктырдыгыз инде, рәхмәт. Ну, тәрбия буенча. Тәрбия буенча. Чөнки без аны әйттек, без аны үзебез тәрбиялибез. Но мен аңа берен биргә тиеш нәрсә әйтәм. Ну, ул бирде, без аңа әйләп бирдек. Тоже бирдек. Шуннан теге ничектер шулай саклау дигән нәрсә калды инде. Белмим, безнең гомумән сугышу андай нәрсә юк дип әйтәм соң инде. Безнең сугышу юк инде. Bizden Ильяс abi sana tegi stirilla bilen gına atkanı kad bilem, senin söylüyorum boyunca. Короче, bizden sizden çıkılgandır, biz unyek tegeni, bizde bitin indiyisler bulup unyay, bana tegeni di kino kurabız, şun yasadık uk jeye, ukның şuna iske tege sepitnin spitsasını tege kisip alabız da, ne bileyim, şunu koyuruyuz ali koyrakta, tege şulay bizden bari dırrrr eylerim koyrak, şunda işleybiz da şunu Ukның башына қойып, теміршеп қыла урыйбыз да, отасың, ол қадалып қала. Ха, мен бағана артында қашып тұрам, теге, тошы бағана енді деймек. Көрші Рафилер қырайды. Ильяс абы түбәйі де, биттінде, анда Робин Гуд бұлыра кереген лектір үшін, білесің, менің мұйыңа келіп шалт қадалды, менің шоқ жылы башладым, яры шында болмады, теге, сонный артерияларға, неден Яра апа келіп алды да, яра жылаба деп тартып алды да, йод білен сұладылар да біздер үшін. Йод білен, бұлқа япрақ білен. Бір-бірімізді қиялы керей бір ба? Сөк кеттік дәрш. Дек, бала шақтағы менің білен бәйлі ең матур истәлік. Мен ең матур истәлік, мен яратмай едірғандайым. Сені теге, онынан жырға да yok, мұңа да yok. Шунан соң оршада питколиетті қойтайдым да, нешектір тұрша сені міне баяға Уйнарга өйрәткәнем хәтерләйем. Ничектер гармониясы ниләрен? Ничек дөрес куерга, ничек нитәргә, ничек кенә теге вакытны алса да, психны алса да, мен мәсәлән хәзер үземнең Рамазанны да, малайны да өйрәтә алмыйм. Мен теге ул теге нотный грамотасы булгач, мен аңа теге әйтеп кенә җибәрәм. Шул вакытта, менә шул вакытлар теге истә хәтердә калган. Күңелле мизгелләр тагын нәрсә истә калган соң. Шул пишән вакытлар. Уйнаган, әбәбәгә уйнаганнар инде. Зорлар белән. Ну, син пишәнлектә җинноски киеп тора, мен шуңа аптырый тора. Мен аяк киеме зурай бит, шуңа күрә. Яңа бер урынына бездән калган кием яки уенчык биргәндә ашуым киләйме?
Yok, bizim bit ул теге 5 еллык план буенча ул һәр вакыт. Biz гомумән Рәсим белән яңа әйбер дигән әйберне кайчан гына белә башладык микән? Үзебез теге үсеп, Үзебезнең размер һәм яңа әйбер дигән. Но мен яратайм Райз абыйдан калган киемне кирегә, чөнки абый бит ул һәр вакытта да шундый үзенә уверенный кеше, үзенә кызларына карата белә торган кеше. Мен һәр вакытта әйтәм, абыйны киемен кисәм, һәр турышымда, наверное, крутой. Не булыр, наверное, теге. Бәхетле спортивка. Не, яшел синем шундый матур неем бар, менә монда яшел кофта и стриж кара шалбар, монда матур кайыш белән. Менә шул теге кофтаны киеп йөргәнне хәтерлим. Син арчага киткәндә инде син сагынып киемнәрне киям инде абый. Слушай, уенчыклар дигәндә уенчыкларда калгандыр инде. Уенчыклардан калганда син уенчык юк бит. Син бит баямда уйнадың. Безгә гармун булса безгә бит. Уенчык дигәндә син миңа алып кайттың, хәтерлисеңме, нидән, Болгариядән? Зәңгәр төстә шундый Машина алып кайттың. О, да. Уянып китсәм, әби миңа абай түксә дә, менә улым, абыйм сиңа уенчык алып кайтты дип, менә до сих пор әле һаман хәтерлим. Да. Булды. Минем анда возможность бар. Безнең бит денди юк. Минем анда миңа биреп җибәрделәр 100 дән сум акча. Анга менә шул акчага алырга булай денди. Теге менә и ул акчага бөтен кешегә бүләк алырга була. Абый безнең һәр вакытта безнең. Әйтәм яра, менә әбигә брош, апайга нәрсә, Нияз абыйга анда кассета, ниндер, Ильяс абыйга тагын нәрсәдер. Миңа машинка, үземә ботинка, анда спортивка, нәрсәдер. Шулай Болгариядә фестиваль Бург шәһәрендә. Ничәнче класс микән? 6-нчы класс абый. 6-нчы класс булгандыр. Кайсыбыз әти малае, кайсыбыз әни малае? Без барыбыз да әби малае. Әти малай, әни малай дигән нәрсә, әти әни безнең эштәй, безне әби тәрбияләде, кичкенә вакытта үстерде, но аннары әти инде теге колхоздан клубка директор булып күчкәч, ул бик безнең белән шөгыльләнде, конечно. Минем белән бик шөгыльләнде. Абый белән күп шөгыльләнде. Җырга да, репертуарга да, конкурсларга да безнең машина юк иде. Әти теге бер кулына костюм, бер кулына баянны алып, без ул юлга чыгып, безнең абый утырт дип атала торган транспорт белән килдек дип әйтә торган имам. Абый утырт. Менә шулай барайык. Ул районга дисем, аннары инде теге районга инде теге колхоз я мәктәп җибәрә торган булды. Абылай шулай конкурсларга менә шулай әти бик миңа бик рәхмәтле. Менә әби, әти, ну әни теге шуңа күрә аерып теге кайсынадыр әйтәсе килми. Бездә андый нәрсә юк. Ну әтинең дә тәрбиясен сиздек без. Теге әни дә үзенең нин кертә. Теге ну күбрәк безне әби үстерде инде. Миңа барсы да эләкте. Сез киткәч ишсе белән дә үстем. На күбрәк мен әти белән дә якын айдым инде без. Теге әти, мин бит инде үзең әйттең, музыкага бик особый мәхәббәт булмагач, безнең әти белән әзрәк читләргә отношения теге карашлар да, ниләр дә, музыка буенча, ни буенча да. Аннары шул музыкага ни уянгач, теге мәхәббәт уянгач, әзрәк уен кырларында уйнау, җырлау башлангач, әти аннары сизеп алып, әти белән күбрәк аралаша башладык, аннары әти белән тагын да якын айдык. Ну, соң араларда бик соң арада бик тә инде. Синең миннән көнләшкән чакларың бармы? Юк, абый вообще. Мин 100% миннән көнләшми. Рәсимнән вообще образ жизни аның яшәү. Беләсезме нәрсә? Менә көнләшү дигән нәрсә юк, но мин син белән бик тә горурланам. Чөнки безнең менә шундый авылдан чыгып, бер нәрсәсез теге просто сумка белән чыгып китеп, үзенең талантым белән, тырышлыгым белән менә шулай кешегә, халыкка танылуым, ул минем өчен иң зур дәрәҗә абый. Ул вообще кызык булып чыкты инде ул. Мин аны вообще уйлама, мин бит тек теге 98 елны мин бит менә 5 баладан бердән-бер урта мәктәпне бетермичә 9-дан соң чыгып киткән. Чөнки әти безнең гаилә өчен бик ни инде ул теге. О, анда бик каты җылаганнар әти. Әти әйткән, юк, малайга кирәк ноты белеме, теорияны белергә тиеш, ул профессиональ артист булырга тиеш кеше. Давай, аны җибәреп барып сөйләшеп китеп. Абый иң күп җылаганы мин булдым инде. Марс Макаровтан барып, ниндидер күпмедер акча, күпмедер казлар биреп, баян алып сиңа. Шуның белән уйнарга өйрәнеп, безнең бит баянда уйнау, теге безнең бөтен интервьюда әйтәбез, теге иске мунчада өйрәнү. Кем уйный белми, өйдә уйнамый. Миңа тиз генә баянда уйнарга өйрәнергә туры килде, теге 8-нче класста гына. Мин теге итальянда уйныйм. Шунда җырлыйм инде. Вот шуннан баянда өйрәнеп, кирип, вот шуңа күрә бик кызык булды. Аннары әле Казанга электричка белән киләк. Ул теге спектакль карыйсың, или Салават абыйның концерт карыйсың.
Менә шулар янында әзрәк кенә булырга иде дип. Шул вакытта, видимо. Ладно. Кичкенә чактагы кушаматың нинди иде синең? Минемме? Минем композитор инде. Безнең абый белән вообще бит кушаматны кушалар авыл кешеләре иде теге. Пишән өстендә чыгасың да Ильяс безнең КГУда укыгач, Ильяс абый ул профессор. Нияз абый спортивный факультетта укыгач, ул спортсмен. Видимо, шунда. Мин каратистем, потому что безнең шул теге Закиевлар сөйләп утырганда тәг берсе спортсмен, берсе профессор, берсе композитор, берсе каратист. Ә мин ничек каратист, мин теге Джеки Чан килаган карыйм да теге шахпак дип хыяланып йөрим шул теге ни белән инде. Шуңа каратист. Короче, абыйның бесплатный грушасы инде. Абый аның белән тренировался. Бүтән приемнар абый карап тора, карате пацан. Абый карап тора диваннан, теге Нияз абый күрсәтә приемнар тәг мысы аңладымы? Абый әйтә, бу специально әйтә инде. Абый яңа күрсәтә, аңлап бетермәдем теге. Мен теге куллар айрылган. Абый безнең теге бүтән приемны отрабатывал рәсемдә. Жестко инде теге. Аның шуңа чәче агыра хәзер. Мен караган. Мен шуңа күрә әзрәк теге спортка да мәхәббәт күбрәк абыйга караганда. Мен әйтәм, менә монсын әйтәм, бу мамашы кире дигәнен аңлап бетермәдем, әйтәм, күрсәтәле дип, рәсем бас. Әле ул кайткач теге физкультура укытучысы булып кайткач рукопашный бой ачты. Шунда рәхәтләнде инде теге аның белән. Монсын отрабатывал былай дип. Бу тагы домашний насилие турында булды. Да инде. Абый без бит инде. Әле ул ярар сиңа бездә действительно отрабатывал ниләрендә, анары отраклагә да без теге дип җырлаш килә дә, теге башка ләксә, 2 көн ничә? 2 көн ничә дип әйтәм? 4. Все нормально. Башы урында. Ладно, ярар. Надеюсь, бу тапшыруны Нияз абый карамас. Рәхмәт. Абый карасың? Кичкенә чакта кайсы безне күбрәк иркәләделәр опять? Мен асан айта алмыйм чөнки. Бу сорауны безгә бирүдән. Но мен сезнең ишетүдән беләм, мине күбрәк иркәлиләр дип сөйләйгез инде. Барыбер. Типчик бала сине күбрәк яраталар, шкафтан уенчак башын алып бирәләр, тегеләй булай дип, шулай син шулай дип Сине, конечно. Ол шифонер өстендә тизелеп торган уенчыклар. Мине җылаталар иде, мин җылыйм, әни мине алай. Улым кайсы уенчыкны алып бирәм? Менә монсын дип күрсәтеп тор. Бер кемгә биргә ярамый ул сервант өстендәге уенчыкларга тиргә. Кара искә төшердең. Шуна бу дип моны алар да тегене алып бирәләр. Не знаю, анда сигналга ашаган кичек баласы анда. Шуннан китте инде ул. Ник җылатайгыз бит, нитәгез? Хәзер белмим. Ну да ярар, наверное, төпчек дип алар үзләре дә белмәдер, төпчек булсын. Вдруг тагын берәрсе планлаштыр. Читтә может. Юк инде. Планлаштырганнардыр 6-нчыга. Кем белгән инде? Ну ладно. Укытучылар сине минем өчен шелтәли идеме? Миннән ничә класска түбән укыдың? 4 класстыр инде. Ә мин беләсеңме хәтерләм нәрсәдән теге без Миләш апада укыдык бит, башлангыч класста. Син әти белән кирдең хәзер безнең класска. Әти бит музыка укытты безнең. Мәктәптә. Һәр сез килдегез дә, сез анда теге тема теге стендны карыйгыз. Ә мине как раз Миләш апай бастырды да Рафит белән, Хөрмә малай белән. Безне сүгәйе. Шунда һәммә сезгә замешан ясыйм. Рафит Расим. Син тегендә көлеп тор. Әти тегендә әверсти. Син тегендә көлеп торайың. Миләш апа кайсы? Син атырның тегендә тавыш белән. Вдруг Карасын аны кызгыйны үзләренә. Безсен дә күрсендә. Шуннан не Бәширәне пародировать итәргә все-таки Миләш апа. Юк, миңа шелтәләгәннәр булмады. Мин хәтерләмим андый нәрсәне. Но мен айталар теге һәр бер ни бара инде, дәрес бара. Безнең районнан чыккан талантлар турында инде. Анда мәсәлән нинди җырчыларны беләсез? Рима Ибрагимова, Гализа Мөхәммәтшин. Анда кем? Анда әле син как раз вакытта җырлый башлаган вакытлар. Ну теге үсмер вакытта инде. Менә Раяз Фасихов, менә бу якымның абыйсы була дип теге Миләш апай мине бастыр. Әми хамат теге бандиты анда теге дәресләрдән ярда хамат. Теге кеше көлдереп китергә шулай прикол сөйләп утырайым. Менә якымның абыйсы була дип. Миңа ашуң килеп әтиянигә элекләгән чираклар булдымы? Теге, то есть нахакка мин теге миңа ашу иттереп теге миңа лексен дип. Юк инде. Син вообще авылга кайтаймыз? Слушай, мен авылга кайтсам, гел шулай бәйрәм бит, веселье, бәйрәм, кызык. Самый иң яраткан ни шул теге синең кайтуыңны көтеп тору инде. Җоңа көн әйтәм, мен әле сөйләп тордым әле. Теге син элек бит инде шалтыратып ничектер әйтәң бит инде. Безнең стационарный телефон бар. Ну, кой, почтага чәсендә.
Шуны айтып, атак мен кайтам, тегеләй булай. Соединение Смольный. Мен тегенә буты күтәреп, уже остановкага шабай мен, абый кайтага, все, эй, блин, мунчасын күрәбез бергә хәл, арчада булган теге кызык әкәмәтләрне сөйли хәл, мосын сөйле теге анда, ничек анда малайлар белән гөләйле теге сынсын. Мен теге минемчә реально бәйрәм инде. Йо, бездә андый Аны нәрсә юк, бит сугышу, элеклешү нәрсә дигән, шуңа күрә хәтерләмим андый нәрсәне. Авылда үзең катнашкан бераз стрелканы исеңә төшер. Ул стрелкалар, Теге ни клубның кыймаларын кулларып алып, яра ул стрелкалар турында сөйләргә ярамый. Нәрсә булган, шул булган. Главный исән бул. үткәннәр сагындыра Исән калганбыз, мин шуңа сөйләм. Теге бригада киносында кебек. Не мы такие, а жизнь такая. Ул вакытта шулай. Йе, нормально бездән. Нормально барсы да булды. Миңа үпкәләп теге булган кешеләр юктыр инде шуны. Чисто так яшь үсмер, теле вакыт гармоннар кайнаган. Үлгәннәрнең каберен белик. Үткәннәр калсын, Исәннәрнең кадерен белик. Янында булганда кадерлә. Них, короче, барсы. Амин. Мин кызлар белән йөргәндә, уф, бу кызга өйләнә кирәк булмасын дип уйлаган чакларым. Нәрсә? Мин кызлар, миндер бер кыз белән йөргәндә. Мин кызлар белән йөргәндә, уф, үләм, менә бу кызга гына өйләнмәс ярар дип дуга кылган вакытларым. Минемме? Уйлаган чакларым булдымы? Мен наоборот, ничектер шундай син берәр кыз белән йөрсәң, әйтәм бит инде, мин читтән карап торайым. Ничек сөйләшергә? Тәдән. Ничек опыт алар? Тәдән. Ничек соң ул абый дип. Абый ирәтәне миңа, әнә мен. Монда уже бүтән әйберне сөйләп бетереп булмыйча миңа ташты. 18+ дигән Рубриканы ачып җибәргәч. Теге хәле уйлап ниткән юк инде. Белим, миңа гына өйләнәсе күрмәс ярар. Без ул вакытта өйләнсәк тә бер генә төнгә өйләнәйек бит. Да, вакытында шунда ул нидә эшләйек шунда. Ярар. Так, абый, син мин Монда бүтән бер турында сөйләс, стрелкалар турында, кызлар турында сөйләс. монда бүтәнесе бергә. Ха, куркам әле, тагын дальше менә күземне төшермим даже. Давай. Хаким сорый. Мин беренче тапкыр гашык булган кызның исемен беләсеңме? Хәтерлисеңме вообще? Синеңме? Синең түгелен дә синең күбиш. Ю, мин беренче тапкыр гашык булганны Минем менә беренче тапкыр гашык булган кызның хәтерлисеңме? Ничә яшьтән рубрикасы микән бу теге? Мәктәп Беренче тапкыр ди. Прям беренче тапкыр. Син үзе хәтерлисеңме? Хәтерле? Безнең авылныкы? Юк. Чудай? Тегемне? Yes. Хәтерлим. Хәтерле. Әйттем. Теге ул үзе белә. Я теге белер. Үзең беләсең? Сән беләсең? Ана ярамый? Без барыбыз да дуслар. Бәлки күрерләр дә, ах, син шулай булгансың. Яра. Нитмейди. Яме дальше. Бүтәнне битсенде. Мине әтәнидән прикрывать иткән чакларың булды. Ой, конечно. Булды. Беләсеңме, булай особо теге бүтәнне сөйләп бетереп булмый, но без бит инде син белән ялдында җыклыйк икәү. Теге әбишегай, үләм тормадыгызмыни, һаман җыклыйсызмыни? Ике момент. Үләм ятмадыгызмыни? Үләм бәли сез ятмадыгызмыни? Улым, ник тормыйсың? Атаң кайтага? Обета, бар син харсин булса торып чыгыйны, пожалуйста. Мин теге керәм дә, кая абыйым кая? Абый тышка эшләр буенча чыгып битте, һәр керә ул менә кичек ашатал теге тавыклары, яра. Бөтенләй җыклый рәхәтләнеп дигәндә мин шулай. Чөнки бөтенсеннән дә соңрак мин кайтайм. Соңрак иртәрәк. Иртә белән. Чөнки безнең бер орттан кайтканда бер урын бар, караңгыда кайтканда шүрләтә ул җирдә. Җеннәр ясы кебек. Теге шуңа таң аттырып кайтта торган иде. Җәйкеннәре. Рәхмәт. Сиңа рәхмәт, кстати. Не за что. Безнең кайсыбыз күбрәк акыл өйрәтергә ярата? Ой, мин уйламыйча син карта уйнаганда особенно акыл өйрәтәсең. Юк, син бит инде өлкән булгач опытта күрә. Юк инде, менә ниткәндә даже теге юк, машинада сөйләшеп барабыз бит, менә әнемесе булай, менә месе мондыйрак. Мин әгәрдә юк, мин әгәрдә ул темада үзем нәрсәдер беләсең икән. Үземне нирәк итеп сизәм икән. Гомумән акыл өйрәтергә яратмыйм мин бердән. Мин үземне фикерне әйтергә яратам. Ул һәрвакытта дөрес булып
Çıkmay bit hele. Tege bähäste tuwa bit dürüstlük diýler. Şoňa görä tege kim akıl üretir görä. Ýok iş bizden de kişi var. Tege akıl mene şulay. Amalar başlaýyz diýip etdigine etiş bereýin tege. Ул акыл үйрәтүдә түгел инде, ул просто наставление, теге ул теге ничектер белмим, безне акылга тормыш өйрәтте дигән. Бу нәрсә? Теге булай именно акыл өйрәтү дигән понятие аны нәрсә. Ул бит булай теге акыл. Менә син менә дөрес киенмәсең, менә дөрес не по фэн шуй, син булай чәчләреңне булай тырып җөрмәле. Ник булай эшләсәң? Сиңа бит 25. Мин сарамал ясамадым. Ой, это вообще отдельная история. Короче, мен чәч темасына аны хәтерлиләрдер, минем авылдашлар, минем белән укыганнар, бәлки ниләр. Бер вакыт мин үземнең капкара чәчләремне оппак итергә уйладым. Иванушкинның нигенә шатып. Мин Иванушкин International бик фанатыйм. Короче, яз үтте дә, җәйге каникуллар әле Оршада укыган вакыт 3нче курслары микән соң. Шул тирә. Тик как раз тилергән вакытлар. Минем дус Айратның апасының үзенең Казанда Альбинаның Чуйковада не бар үзенең шеш тараш хәнә буламы, парикмахерская. Шунда килдек тә, әйдә мин әйтәм, менә шулай. Әйдә, это гырчас модно дип җибәрә. Әйдә дип, мен әйтәм, минем кара чәчне менә преп. Мен әйтәм, аның кашлары да кара, мен әйтәм. Чәче оппак мен әйтәм. Шуннан саладылар, ниттеләр, теге перекис водород белән пакет киертеп урамга чыгарып җибәрделәр, җәй көне. Перекис водород белән? Аны осветләйтәләр башта, ул вакытта шулай системасы. Башта осветләйтә, но аның составында перекисин. Ул шулай кычыттыралар. Шимиттре, нитәтек шиплет урыс әйтмешли. Шуна красин, аннар буядылар, әле тониклар белән җуйдылар да. Син шуны исеңә төшердең. Яра, авылга кайтуларын сөйләдем, мен сызак. Авылга кайттым да инде, әбигә әйтәм. Әбиме әйтәм, мин чәчне буядым бит. Үләм атаң күргәнчә кил җавап чүрик тизгән, әйдә раковина. Әтин күргәнчә, әти. Яра, әни кайтты да. Әни безнең инде ул нирәк современныйрак, шунда или ул поддерживал безнең ниләрне. Әйтәм, карам, әйтәм, шундый кызыктырып. Хәзер теге яшьләр инде нәрсә генә эшләмәй, ярар, аны, киңәшләшәсен булган, хоть сорыйсын булган. Шулай тимәле мин дип, әйтәм, аны сорасаң, понятно әйтәм, сез әйтәйгез, кирәк дип. Үләм шуны. Мин ул вакытта диджей бит, авылда дискотека. Кызык бит. Әбиб тәртә, үләм анада поддерживать итеп бит әле сен аның сүзен итеп торасың дип. Но ил сине ишетсә дип теге. Шуннан иң кызыгы инде әти кайтты да. Без бергә чәй эчеп утырайык. Әтигә ашарга салдылар, әти өстәл башында инде килеп утырды, әйтәм, кара. Чәчне буядым, бу чактымда инде ашып капты да. Аны сыбырым мин ак чәчле, ак башлы малай ясаманы дип кашыгын ташлады да чап китте. Бу кызык ситуациондар, аннары ул чәчтеге аннары бит аның үсә дә кара ниләр чыга, җайлап битте ул. Ну барбер 1 ел печән җыйганда миңа кушамат ак баш дип куштылар барбер. Акбаш дип, акбаш котырталар дип, бүтән кеше печән чаба, мин тегеләргә әйтәм дә, сиш, әйдәм, малар чып тизгән сук кирип, су кыйнып чыгабыз. Чалгаларын ташладык да, безгә калдырдылар бер җирне шабырганда. Елга печән ул теге. Үзе үсә торган печән. Төшеп су кыйнып менсәк, безнең тегендә көтәләр. Акбаш син генә котырткансыңдыр дип, миңа мәхши минем кул үзем булай. Бай тутты, Джеки Чан шикелле. Булай тып сукмакчы була, буе җитми. Көләләр тегеләр, тегегә Джеки Чан дип. Авыл мужигинде бездән зур. Так дальше. Соңгы тапкыр ни өчен бәхәсләшсәк, бу сорауга җавап бирмәсәң дә була. Сен бәхәсләштең син менә. Бик каты бәхәсләштек без синең белән соңгы тапкыр. Кайчан алып искә төшә? Бездә иде. Анда бик шундый ни тема иде шундый. Гаилә кагылышлы. Наверное, әйтеп китмәскәдер инде. Я. Анда бер ситуация булган, аны без, наверное, әйтеп тормыйбыз инде. Но ул теге шундый бәхәс, ул теге мондай дигән түгел. Теге икебезгә дә кагылышлы. Шундый теге авыр тема шуңа күрә. Теге безнең теге аранын итә торган личностный отношение теге шах. Үзебезнең бер-беребезгә мөнәсәбәт аркасындагы ди түгел, анда бер ситуациядә бер решение кирәк, шул решение эзләгәндә ничектер шулай бәхәс, но ярар. Ахыры хәерле биттән. Шулай, Так, менә монысы кызык. Мин беренче эшләгән акчамны нәрсәгә тоттым? Синме? Син беренче эшләгән акчаңны белмәдең дә. Чөнки аны колхозда бәрәңгедә
İşlegende әди белән они прихватизировать итәләр. Безне кичкенәдән өйрәттеләр, теге процентларны алып кую дигән әйберне өйрәттеләр кичкенәдән. Шуңа күрә. Ну, аңарчы эшләгән акчаң беләсеңме нәрсәне булды? Әби ашка бара иде дә, аны каршыларга төшәргә кирәк. Вот менә ансы да. Әбине каршыларга төшәсең дә, сине ашаталар. Әле ул тәмле, теге тәмле теге ни. И әби бит бөтен сәдакасын мондагы итеккә ни янчык белән салып куя. Шунда тутыра да. Кайтасың да әбинең битне аяклары авырта, итекне сала алмый. Аягын суза да итекне тартып җибәрәсең, акча кыйла. Акча кыйла дигәндә. Шуларны җиштырып бирәсең дә, ул сиңа күпмесен процентын бирә. Менә син аларны кая тоттыңмы икән? Жвачки. Жвачки инде абый ул вакытта тәмле теге турбулар, ниләр, бомбе-бомна чыккан вакытлар. Теге Wrigley, Double Mint, Juicy Fruit. Ае. Ну, тәмәке алмадың? Юк. Тәмәкесеннән иткән тартып. Тәмәкене без алайыгын. Обый белән. Ә мине җибәрәгез теге облегченный диген алып кирәле. Прикинь, кибеткә керәгә тә безгә 2 пачка Илбар табак дигән сигарет бирегез әле. Сойда покырып тора. Безнең Илфар абый килде. Вятский поляндан. Кибет биткәндер Вятский поляндан. Бирәләр име? Ну, син хәтерләмсең. Мин хәтерләйм чак. Мин сезгә кайтып бирәм, или сой мине җигертә яндары теге кибеткәме? Конечно. Янсы син Ильяска йөгерәм. Монда әле без Ильяс белән шундый. Ансы. Нәйнде? Ярый, Ильясын чакырманнар. Авылга кайткач иң күп эшләүче кем? Райза абый? Юк. Юк инде. Иң күп эшләүче, наверное, Нияз абый инде. Нияз абый. Ну. Если икебезнең арабыздан син. Да. Если икебезнең карасак, аңа күбрәклеге. Аңа күбрәклеге. Абый, әле абый киткәч тә мин алар арасыннан мистер праздник. Мин потому что үзем белән кайтам, ошарга, ишәргә, шашлык, башлык. И кайтам да, иде туймаган бу авылда, иде мотор җирләр. Теге кайдыр вылыскы менә. Абый әйтмәгән булса, әле теге бакчаны хаман көрәп белән кипмәлләгән булыр. Хәр теге мотоблок чакыртабыз. Yo, анысы мин түгел. Син әйттең? Әйме? Яни син шандырдым да битен Нияз абыйга. Нияз абый безнең битендә Карабахта үзе эшләгән кулы белән. Мин теге үземне кенә кайттым. Менә шулай үзе ни ясый, дүтәлен ясый, үзе эшләй ул дидең дә, и все, шуннан бетте. Так, минем холкымда нәрсә үзгәртер инде абый? Шундый возможность булса, мөмкинчелегем булса. Вот по чесноку. Синең халкың бит үзгәртеп булмый инде. Ул үзенчәлекле. Менә любой теге уман кешенең үзенең халкы бар, синең вообще үзеңнең халкың. Мен вообще айрым нейди. Әйе. Юк, мәсәлән, менә миндә ошамаган берәр теге шундый менә холык бар икән, шуны менә үзгәртәсе киләде. А вдруг мин теге син абый буларак, мин теге сине тыңлармын. Ну вдруг. Тыңламыйсың син. Юк, реально. Менә шуны үзгәртим. Үз сүзлегең нәзрәк. Булдымы? Поздняк. Хотя ул не мешает сиңа. Да. Вот еще. Әнибез кайсыбыз белән серләшергә ярата, сине беләндер инде. Серләшергә? Серләр бар. Но без, конечно, соң арада һәр хәлдә инде. Юк, гомумән һәр хәлдә әгәр дә теге кайту ягыннан, сөйләшү ягыннан итсәм, вот минем белән, наверное, күбрәк. Синең белән. Так дальше. Минем берәр гамәлем өчен ялган вакытым булдымы? Ашыймыш, хәтерләмисең син кичкә. Ничек? Теге күршеләргә ашка кердек. Нинең Райлның туган көне. Без теге өстәлдә җыелышып утырдык та, мин кичкә вакытта инде теге аларның старший брат Радик бит инде. Мин теге ашап утырам. А син теге өстәлдә как раз кешеләрне күлдереп утыра инде, как всегда инде теге. Көлешеп утырайык, һәрне ашап утырабыз. Инде Разоля Пайсары Радик улым, ниттеңме соң, әйдә ашыйсыңмы соң? Мен думал, что мен Россия улым, әйдә син ашыйсың, мен ашыймыш, тиндә көлеп ашадылар. Энем дичә, мен соң ашап утырасың, ашыймыш дип утырасың тагы. Теге шулай теге. Азык кичкән вакыт. Абылай теге өлкән вакытта вообще менә. Теге ялган вакытларым бар име соң? Нәрсә син яларга тиеш? Юк, син бит кайдыр исереп аны ятмадың. Наркоман түгел. Аллага шөкер. Кайдыр бала ясап. Аны нәрсә юк. Без бүтән әйберне теге. Артыңнан җылап җөрмәделәр. Бу синең балаң син әйдә инде дип. Нәрсә өчен яларга? Юк, нәрсә эшләсәң дә үзең көмәтмешли. Ялып миңа ялырлык әле нәрсә юк. Кстати,
Нәрсе? Иногда шалтыраталар да әйтәләр. Рәсимне нишлә тигән фонограмманы самый бит аранжировканы. Инде 3 ел булды, акчасын да бирдек бит инде. Акчасын бирмәделәр, шуның акчасын биргән булсалар, мен эшләп биререм сразу. Мен әйтәм, ул, наверное, Мухин фамилиясе алгандыр хәзер дип әйтеп кенә куясы килә. Анда теге Анда сезнең үзегезнең производство, Анда бик үзенчә эш килә бит, үзең беләсең бит, теге кешегә охшамаган бер оригинальный саунд, үзең беләсең. Системность юк сездә. Сездә юк. Ул аны бит теге, ул бит производство теге конфет ясау түгел, теге чыкты, ябыштырды, әйләнеп бирде. Анда сез мин теге игътибар иткән бар, менә ни белән дә калганнар белән дә эшләгәндә дә. Бик сирәк була, что менә проектны алды да эшли дә. Ага, сдал. Анда аранжировщиклар алтыннар. Башлыйлар да, что-то не идет. Убрали икенче проект. Видимо, шулай да. Менә шулай кирәк. Кирәк? Конечно. Шул вакыттан бер инде үсеш була бит инде. Да? Конечно. Белмим. Без җырчылар буларак сездән форсаттан файдалана. Мин Ялкынның бу мотор YouTube кушымтасыннан бөтен аранжировщикларга әйтәсем килә. Сезгә тамукта аерым урын була икән. Әмма дә ләкин барлык аранжировщикларда Шуңа күрә, әгәр дә җыма күләгегез килсә, вакытында эшләп тапшырыгыз. Бик зур рәхмәт. Все аранжировщик попадает в рай. Шундай бер махсус язылып бар. Sizin kubegіз, конечно, 5 вакыт намаз укып, маташа, но ярар, Аллаһ Тәгалә үзе карар. Минем репертуарда сиңа иң ошамаган җыр. Ой, абый, Күп инде алар. Алар күп, но Я, күбрәк ошаганы дип әйтсәм, дөресрәк сорау булыр. Ошамаганы Миннән дә сорыйлар да, мин беләм белмим. Теге слишком теге менә теге даже менә дисктан мәсәлән ни буенча барганда, бөтенесе теге бер төрле теге әкрен салмак менә шул вакытта ни Туйдыра башлый. Теге конкрет менә бу җыр ошамый менә. Җыр ошамый дигәндә. Фу дигән. Хәр беләсеңме ни? Несе соң әле теге ни Dünya olsa meyneni Dünyadan duymagан. Dünyadan duymagан. Dünya olsa Dünya bizden duymagan da dünyadan duymagан. Мен битендеги сине шуңалык теге, ну, теге шундай стилизованный бер нормальный җыр. Без аны бер мин нәрсәгә җырларга туры килгән ул җыр. Вот политический момент. Политический момент да. Жан шундай политический моментлар аркасында иҗат дигән нәрсә әзрәк. Ну, ул вакытта шулай, ул вакытта контракт дигән төшенчә бар. Да. Шуңа күрә ашыламыйм. Юк, көләм абый. Сен алып булмый бит. Кстати, иң яраткан җырны әйтәм әле сразу. Теге Иделшиксез. Садулис. Да, синең миңа акча белән ярдәм иткәнең бармы? Мин беләм, бар. Әйтеп куям да. Син хәтерләмисеңдер инде. Юк. Нидә хәтерләм беренче тапкыр теге компьютер алганда ярдәм иттем. Да. Ноутбук алганда теге мин как раз аранжировка белән кызыксанган вакытта 2000дә хәзер әйтәм 7нче елда как раз синең концертка эшләргә җыр кирәк дигәндә шул ноутбуктан эшли башладым. Это 100% Это все профессионально. Инвестиции, Да. приносящие сегодня абсолютно Точно. 200% прибыль. Да. Бик зур рәхмәт. Киссәгездә буламын. Җырлаудан кала минем тагын нинди талантларым бар. Балык тотау, охота, ял итү. Ая. Yo, senin талантларың шактый, син бит яратасың итергә, теге үзеңгә карата беләсең, син үзеңгә кешеләрне теге җыя беләсең. Мин Менә профессионально пьянка-гулянкалар оештыра беләм. профессионально теге кешене җыя беләсең. Ну, аңа тоже Талант кирәк. Потому что ниндә булса бер кеше, менә кешене оештырырга тиеш. Әйдә менә бүген спектакльгә барабыз. Давай алыгыз там тегене, моны. Менә шунда барабыз, билетлар шуннан. Кинога барабыз анда постоянно теге берәр. Мин яратам шулай менә куптарырга кешеләрне урыннарыннан. Менә шул талантым бар. Минем дуслар арасында сиңа ошамый торганнары бармы? Син вообще минем дусларны беләсеңме? Мин синең дусларыңны вообще белмим. Мин тоже белмим. Әгәр дә мин алар арасында начарларын белсәм, мин сиңа әйтер идем. Да. Потому что мин теге синең карап торам, Instagramда тегендә. Анда Бөгелмәдә дустың бар, тегендә дустың бар, аралаша шуң хәтта матур иттереп теге ниләргә мероприятиеләрдә, чараларда төрле. Вот,
Шуңа күрә мен синең андый начар дустың юк. Ну син аларны айыра беләсең инде Да, хәзер син начар дуст Опыт тота бар. торган. Мин нәрсә сатып алырга хыялланам. Айдар шей утараешь на вертолете летишь. Наверное, вертолет хыялланмыйм. Ай, хыяламысың? Хәзер вертолет та кирәк түгел. Мне кажется, сенің зор хыялың бір жерге нетіп бірер... Ришат Вазиахматовның сөзі ескерші. Шет елде, сызықлап диңгіз қырыйында бірер йорт. Нендей шет ел дегеш, ну хотя бы Сочида. Сочи анын үшін шет ел. Ну раз диңгіз екен, ол біздің шет уларын шуай деп мәғінәді айта ол. Мен тоже шуай ойлаған ем сені бірер жерге. Мен çünkü диңгіз бізде Россияда бар деп тоже білмеймін мәселе. Мен диңгіз дегеш, ойлаймын бұл уже шет елде. Шет елде. Россиядан шетте. Менің хыял енді ол. Менің вообще хыял сатып аларға деп. Мен вообще бір уақыт ойлап тұрғаным. Мен айтам, кішілер кетіп баралар бит әлі Хиндистанға да қоядыр диңгіз қырыйына бір нәрседер түсіп қоялар да шонда шейктер шонда нәрседер қыздырып сатып кеш білән жырлап күндіз бал тұтып кеш білән шуны қыздырып кішіге сатып киноларда көрсетілер бит әлі барбекю негіне қаплағандарда нендедір яфраклар ачо ураган шықса алып ата да тағын сәйясын все практично әлі фундаментте керек чорта керек жылы киім керек ме күрлі көзей анар шетелге барып бір атына 10 күн боласың да соғынып қайтасың вообще мен те ойлаймын қашан ғана қайтамыз деп әлі қояғыларда ғана болғаным бар менен жоқ ол өзімде шуңа көре хыялланган әйберлерін алып барып жатырмын. Әтенің сеңа берген ең есте қалған кеңесі деген сұрауға жеттік. Қатындар қызын сақлағыз. Ильяс Аменің продолжениесі бар, азын айтып тұрмыз. Әтенің қызық сөздері бар ей. Кішіне... Әтеменді кішіне ясылар до конца ясап бітіре алмайлар. Yok kеңесі деген. Сөздері түгел кеңесі. Әте өзіншәлік кішіне кадр аны тұрында бір айырым ничесінде болайын деген. Аны приколларын сөйлерін... Малар ішләгіз. Кіші қазір бұқтан конфет ясап тасата ішләгіз. Ана кеңешлері ол шондай. Своеобразный. Тұрмышлы. Міне ол тығылып, үйретіп, нешектер қорап тұрай, ол қырайдағы. Біз вообще аны нәрсе жоқ, оймен, бұлай ішләгіз, тігілай ішләгіз деп. Ё, әтейін де бірге болығыз, бір-бірге ансыдайын да, әсәлі абайын ауыздырып, иномарка алдым мұне бар. Ё, асы кеңесі үшін де. Ана шында теге қызық моментлары болай деп айтайын. Бұлай тұрштып теге кішіге мысалы қысылып теге, біздің қар біріміз өзіміз теге өз жолын сайлай білді, теге тұрмышылын сайлай алды. И самый главный, ол міне кім өзінің тұрмыш жолын неше көрде сайлады, шоңға полностью бұлыштылар. Алар бай поддержали. Морально, физически, тегілей, материально дегенде. Міне артист, все, артист болайын да, артист болайын. Вот, біздің Ильяс абай оқығанда оқысы теге не? Программист, все. Yok, хотя мен әне айтайды, ұлым саған әсә керек ол. Теге мен мәселен баянда ойнап тұрайын. Біз бір қиялана ағайды. Сен төпшік бұлғаш бізден бетінде план, сені сельхоз академияда оқытып, председатель колхоз етіп алға қайтарып, чтоб сен теге, біз қайтуға теге. Ну, ширапшана қорқатана кішен сегенде ол қожағылын енді структурсын. Балыққа бар ғайра қорқайы, суалшан тұрға қорқайы. Балыққа барсақ, башта суалшанды киертіп бересін рәсімге, анасы. Мен қорықмайым, çünkü siz аны мен мойынға салып қорқата бітірейгіз. Мына ваттығы бұл сен ішіңе кірі, мына бұл кіріп кетті, ол сен сені іштен ашы етігілей бұлай. Мына шыл айтып, бүтінігіз мені шылай қыртып тұрдыңыз. Жоқ, шылап айтам. Оны шылым не? Мен алашты. Ха, қорықмайым вообще. Неше еш қазір? 28. Жоқ енді. Жоқ, қорықмайым реально. Бізден арада бір дұсы бар еме, бақадан әлі қорқа тұрған. Асы біләм көмек. Не будем? Так, кеттік. Венера һәм Рамазан үшін менен де абай, дядя. О, алар сені ашыр аталар бит. Алар сен бит алар үшін. Біз бит, мен сені біләм бит теге, не, кіші көңілі. Теге, мен өзім біләм 40-қа жетіп кете, мен гіл серьезный бұларға үйреніп бітіп болмай. Мен яратмайым шундай, мен қарайым, мен ештегілер кішілер, ләкімдер болып бітілер. Мен қатылайым теге сіз қарайым. Біз бала жанлы болғаш. Біләсіз кеттігіз Түркияға қатылайсыз ма? Сіз бітін аларға айтмадыңыз, неге барабыз деп енді. Теге якобы... Фуамансында сөйлейсің да. Насында енді. Я айтырай кеттігіз ту, не бітін анда сен анда какой-то санаторий мәнәсә болды бітін. Санаторий білгендер. Аларға бітін балаларға айтып бұмай, біз мәнә шетелге кеттік дегесі мысылды менде. Ала кішкіне. Жыларға кеттік, короче, лечениеға. Да.
Янары ауылға қайттығыз да, как раз мен ауылда едім. Енді Рамазанны іске отыртып, қорыслерінен жүріп, мен айтам шошынды, абы, мен пахливан, абы, сен тегі мороженое ашам, Рамазан мында мороженое, Венера мында мороженое аша, яндары жекіні, тегі пахутларға, тегі рюкзаклар ойлайын тепер, рахат енді. Ала өзәрі көңілі бағалар. Әлдәгілер аталар, Рәсим абай деп тұралар. Алашы көңілі бағалар. Алар тегі, потому что Человек-паук һәм Marvel вселенная турында Рәсимнәрне күп белүче юк. Алар аның хәтле. Теге үзем теге бала ни кеше булгач, теге кактары рахат шунда. Күңелдә бала. Человек-паук булып калдым. Шуңа күрә алар теге бик ярата, теге үзе белән бер яшьтәге. Кстати, аны редко кеше андый үзендә характерын саклап калдырган. Шуны теге бала күңеле, чиста күңеле булды. Юк, ул ничектер теге бай баса. Кстати, тормыш битендә ул чыгара ул нине. Бигрәк теге шуңа күрә теге реальность, теге жесткая реальность бар, типкәрәп чыгара ул әйбер. Инде. Шуңа күрә өйләнмә пока. Безнең сораулар бетте, Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт. Биттеме? Минеке бетте. Мен дә теләсәм, мин теләмәгәндә ашап бардым. Теләсәм, мин татар эстрадасында таныла алыр идем. Оф, Алла. Синме? Син только үзеңнән генә татар эстрадасына, син бит татар эстрадасына карашың үзенчәлекле. Син анда эшлисең. Син эшлисең кухняда. Әгәр дә без сәхнәне уже теге ресторан дип алсак, рухи язык белән шөгыльләнәбез. Юк, беләсеңме, миңа теге прям теге татар эстрадасына чыгып эшләп карадың бит. Эшләдем. Но миңа кызык. Эшләп Бер яктан кызык, икенче яктан кызык түгел. Син уйлаган, син шөгыльләнгән ни бездә ул, к сожалению, ул ни түгел. Теге Поэтому нәрсә дип әйтеп инде. Юк, әгәр дә теләк булса, реально. Теләк булса, әгәр дә син теге на потребителе эшлим дисәң, теге менә шул әйттем. Мен дә шуның белән страдаю бит, күбрәк. Миңа да шул яктан авыр. Мин дә барыбер үзенчәлекле эшләргә тырышам да, аны бөтен кеше ул агымны бөтен кеше кушылмый ул агымга. Син вообще икенче төрле, син вообще мондый гына параллельная вселенная Marvel. Йо, Marvel'дан да син икенчерәк. Слушай, миндә тагын бер сорау бар монда. Күбрәк электронный музыка белән. Син әгәр дә тан аласың килсә, синең просто теге отношениеңне үзгәртәсең да и все. Ну да, теге ни яктан. Ярар, менә шулай әйтә и все. Карыйсың кирәк ул дисәң дә. Үземнең теге карыйсың да. Шундыйны яраталар, менә шулай әйттәрәм мин синдә нәрсәсе бар. Пойди. Если на потребителләр эшләсәң инде. Үзеңнең бер дигәнне табасың да шулай эшлисең. Без моны Слушай, менә төпчек бала төп нигездә калырга тиеш дигән фикергә синең карашың нинди? Менә biz ana ömür boyu хыялландык. Тагын бер тапкыр әйтәм. Сельхозда укытып бетереп, агроном или председатель итеп, что ул авылда менә без кайтышка мунча ягып, хатынны тәмләй белер пешереп, без инде күчтәр ашарып кайтабыз анда. Анда йорт тулы хайван, йорт түгел, ну, абзар тулы хайван. Йорт эчендә балалар дигән. Инде бер бәрәңге бакчасы, монда бер бәрәңге бакчасы, монда кишер басуы. Без аны күрүбез теге рәхмәт. Син фермер, тулай суда. Yo, мой брат фермер, а я рэпер. 8 миль под дорогой, ферма на той стороне. Шуна кутыртай гынды. Бармин. Диге, яра, бармыйсың, яра, сельхозга бармыйсың. Әти музыка училищега барганда бит. Казанский сельхоз КСА специальная академия. Яра, сен КСАга барасың да, Ильясовый кутырта КСАга, аны Казанский специальная академия. Ну, ярар, барам КСАга. Ну, все, КСАга баргач, әйбәт, Казанский сельхоз академияны теге кыскартыктайды. Кутыртасыз, моннары бир балда энемсин билесиң, КСА шул колхоз, Казанский сельхоз академия ичинде ул. Менә мен әйтәм, теге Роберт абый килде как раз спектакль белән, теге Гүмбәне хәтерлисезме? Гүмбә абый дип җиткән мәрхүм. Спектакльдә уйнарсың, итерсең. Менә мен әйтәм, шуның белән спектакльләрдә йөрсен, син сәхнәдә буласың. Алабыз, бу малайыгыз бик талантлы малай. Карап поросенок сине алабыз без. Давай миңа килерсең дип шулай әйтеп сөйләгәннәр хәтерле. Рәсим җылый бар мин. Андары әти белән дә укырап теге училищега прослушивание барганда да теге сельхоз академия аркылы үтәсең бит инде. Так, улым, сен уйладыңмы, точтымы, мында бармыйсың? Мәктәп әти, юк, алып кит мине, зинһар алып кит. Итеңнән. Точтымы? Мәктәп әйе. 3 тапкыр сорарга кирәк бит инде, самое главное. Шуннан ары училище барабыз. Кана, әйдә, бисмилlah әйтеп кер. Кер битте менә, все нормально. Вот, шулай мин сораулар битте. Минеке дә битте. Бик зур рәхмәт. Мин үзем өчен әллә инде яңалык ачмадым, бәлки безне тыңлаучылар берәр яңалык алганнардыр. Берәр кызык. Шуңа күрә барыгызга да. Сәлам, пока-пока. Күрешкәнче.